Күренекле шагыйрә Клара Булатова туган телең үзе олы бер фән ул дигән. Менә шушы олы һәм катлаулы юлны үзенә гомерлек юлдаш иткән шәхес, танылган филолог галим, Татарстанның һәм Россиянең ат казанган фән эшлеклесе Мирфатых Зәки улы Зәкиев бүген бездә кунакта. Хәерле көн, Мирфатых Зәкиевич. Хәерле көн. Мирфатых Зәкиевич, иң беренче чиратта сезне шушы көннәрдә билгеләп үтелә торган күркәм юбилейгыз 90 яшьлек туган көнегез белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Рәхмәт. Шуннан да менә сезгә сокланмыйча мөмкин түгел. Әле бүген дә рәхәтләнеп эшлисез, рәхәтләнеп йөрисез, сау-сәламәт килеш. Безгә дә үзегезнең шушлай озак сау-сәламәт яшәү серен ачыгыз әле. Мин Казан педагогия институтының ректоры булып эшләгәндә, ике зур торак 9 этажлы төзедем. Һәм шунда бик зур миңа эш эшләп, руслар әйтмешли, прединфарктный состояние алдым мин. Бар иде ул чагында Рахлин дигән кардиолог, йөрәк авырулары танылган галим, шулай ук танылган табиб. Бик танылган галим. Ул әйтте, әгәр яшисегез килсә, сез йога упражнениялары өйрәнегез дә, шуны ясагыз көн сайын. Һәм башта тора алсагыз, башыгызда торсагыз да ярый, диде. Мин инде санаторийда ятканда шул авырып, Васильевада үзем ректор буларак чакырып китердем дә кешеләрне. Миңа шул йога упражнениялары язган китапларны китерегез әле. Алар бик күп икән библиотекада. Бер машина китерделәр. Шуларны өйрәнеп, менә шунда әкрен-әкрен ясарга өйрәндем. Һәм бер ел буе ныклап өйрәнеп җиткәч, миңа ул чагында 40 яшьтә юк әле. Менә хәзер инде минем ул авыруга 50 ел тулды. Һәм 50 ел буе шул йога гимнастикаларын ясыйм. Һәм менә бүген дә әле ясап килдем. Бер көндә калдырганым юк. Субханалла. Менә шуның файдасы булды дим. Һәм файдасы чынлап та бар. Мин инде менә 90 яшемә җитсәм дә әле кай вакытта туры килгәндә лекцияларда укыйм. Яхшы гына йөрим әле. Һәм әле дә хәзер дә көн сайын нәрсәдер язам. Мирфатых абый, менә сезнең нәселдә шулай озак яшәүчеләр бармы ул? Минем нәселдә озак яшәүчеләр юк, бу миңа нәселдән килмәгән. Минем әтием миңа 5 яшьтә вакытта үлеп киткән. Әнием инде 80 яшьтә үлде. Бу яшәү әнә шул йога упражненияларыннан гына күрәм үзем. Һәм һәр кешегә аны тәкъдим итәр идем, озак яшисегез килсә, сез дә шулай эшләгез дип. Рәхмәт бик зур. Мирфатых Зәкиевич, сез татар теле гыйлеме өлкәсенә караган 1000-нән артык фәнни мәкалә, фәнни эш авторларының берсе. Әле бүген дә бу юнәлештә фәнни эзләнүләрегезне дәвам итәсез. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында эшлисез дип беләм мин. Һәм менә 90 яшемә 8 томлык сайланма шушы фәнни мәкаләләремне чыгарам дип әйткән идегез. Өлгерә алдыгызмы? Мин аларны 15-нче елда башлаган идем. Башта бер томын институт үзе эшләде. Аннан соң инде эшли алмас дәрәҗәгә җиткәч, анда хезмәткәрләр җитешми. Шуның өчен миңа хөкүмәт акча бирде һәм аны мин мәгариф вакыт нәшриятында 17-нче елда чыгарып бетердем. Менә 90 яшькә җиткән кешеләрнең сайланма хезмәтләрен чыгару өчен коллектив төзиләр, галимнәр коллектив, алар эшлиләр. Мин бер үзем аны инде башыннан ахырына чаклы эшләп чыктым. Һәм ул 8 томлык шактый зур хезмәт булып чыкты. Дөресен әйткәндә, менә мин күбрәк тел аркылы халык тарихына керәм. Һәм беренче 2 томы аның безнең халыкның түгел, гомумән төрки халыкларының тарихына багышланган. Онда евроцентризм дигән бер фән бар. Алар инде Европа халыклары гына, бөтен Европада яшәгән, башкалары аларның соңыннан гына формалашып, бик соңгына шул яшәр-яшәмәс тартар диләр инде алар. Менә тартар кем ул? Тартар
Европа халыклары үлгәч, җир астында алар яңадан имеш тереләләр дә җир астында җәмгыять төзиләр. Менә шуларны тартар дип йөриләр инде. Менә шул тартарны, тартар сүзе татарга якын булгач, безнең белән дә шактый бутау очраклары бар. Менә шуның өчен миңа беренче 2 томын тарихка багышларга туры килде, европоцентризмга каршы. Менә Мирфат Игъзәкиевич, сезнең эшне бүгенге көндә дәвам итәрлек яшьләр бармы? Минем эшне дәвам итәрлек шушы европоцентризм күләмендә яшьләрне күрмим мин. Үзем дә әзерли алмаганмын, күрәсең. Гомумән мин сез әйткәнчә тел буенча аспирантлар әзерләдем. Минем 70-кә якын кандидатым бар иде. Алар инде кайберләре доктор да булдылар, 20-дән артыгы академиклар да булдылар. Ләкин тарих буенча мин кадрлар әзерләмәдем. Шуның өчен менә тарих өлкәсендә минем укучыларым булмагач, минем тарих өлкәсендә булган хезмәтләрен дәвам итүчеләр юк. Тел буенча бик күп. Барлык менә хәзерге югары уку йортларында тел, әдәбият фәнен укытучылар, мин тәрбияләгән, алар барсы да минем укучылар түгел инде хәзер, минем укучыларның укучылары. Менә бит әле ничек. Мирфат Игъзәкиевич, менә без сезнең белән халыкның иң зур байлыгы, рухи мирасы тел турында сөйләшәбез. Һәм соңгы вакытта туган телләр турындагы өлкәдә килеп торган вазгыять мәгълүм ки бик күпләрне тетрәндерде һәм уйланырга мәҗбүр итте. Миңа калса шушындый бер заманда сезнең кебек аксакалларга мөрәҗәгать итү дөресрәк булыр иде. Менә туган телләребезне алга таба ничек сакларга сез үзегез нинди юлларын күрсәтер идегез икән? Монда бит шундый, менә 19-нчы йөзнең ахырында телләрне, милли телләрне бетерергә, рус телен калдырырга дигән карар була рус хөкүмәтенең. Һәм шуннан башлана инде әкренләп милли телләрне бетерү. Һәм 20-нчы йөз башына чыккач, моннан Ленин бик устагына файдалана. Менә хөкүмәт милли телләрне бетергә йөри. Мин бүтән милли телләрне үстерү ягында һәм үстерергә юл бирәчәкмен дип революцияны оештыра. Менә шушы вакыйгалар онытылып китте булса кирәк. Хәзердә милли телләрне бетергә тырышу тенденциясе сизелә. Һәм шуның аркасында менә бу мәктәпләрдә укытуларны гомумән кискәннәр иде инде. Аны милли республикаларда милли кадрлар әкренләп сөйләшә үстерделәр, ләкин әле законда барыбер иң югары сыйныфларда милли телләрдә укытуны бетерү, милли телләрне укытуны бетерү сәясәте кирип калды. Менә шул яктан ул инде милли телләрне бетерергә тырышмасаң да, алар башка дәүләт ичендә яшәгәч әкренләп килмиләр. Монда инде ничек тә саклау турында, менә шул саклау турында сүз бара. Чөнки көн сайын бит иртәдән кичкә чаклы шушы җиңгән халык, дәүләтнең башында тора торган халыкның теле гел хәрәкәт итә. Башка телләр олай хәрәкәттә тормыйлар. Мирфат абый, минем тагын бер актуаль сорауга тукталасым килә. Менә 90 яшьлек юбилей дибез инде, билгеле бер оештырылачак чаралар да бардыр. Бәлки туган якларыгызда ниндидер чара оештырырга җыенасыздыр, ниндидер бер конференциялар булырга җыенадыр, шулар белән дә таныштырып китсәгез иде. Миңа бу Казанда галимнәр һәм үзебезнең академик кешеләр әйттеләр, сезнең 90 еллыкны үткәрик әле шушында дип. Мин аларга әйттем, 90 еллыкны үткәрү ул үзеңнең картлыгыңны бәйрәм итү була, шуның өчен үткәрмибез дип. Ләкин минем үземнең районы, Ютазы районы бар. Алар миннән сорап тормышы, үзләренең советларын җыйганнар да район күләмендә үткәрергә карар кылганнар һәм шул үткәрүгә алар мине дә чакырдылар. Анда инде бармыйча булмый,
Мында инде мин үткәрмибез дип кенә әйттем. Анда үткәрәбез дип торалар һәм мине чакыргач мин анда барырга тиеш булам инде шул. Ярый, бик зур рәхмәт. Әле исән-сау туган яклардан әйләнеп, сөенеп кайтырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Туган көнегез белән, күркәм юбилейгыз белән алга таба да әле озак яшәргә, сау-сәламәт булырга насыйп булсын, Мирфат Исакиевич. Рәхмәт шулай булсын. Бүген бездә кунакта Татарстанның һәм Россиянең атказанган фән эшлеклесе Мирфатых Зәки улы Зәкиев булды.